Хөрмәтле телевизор караучылар, Сабарлык Минары телевидениесе бүгенге чыгарылышын җырлы бүләк тапшыру белән дәвам итә. Һәм студиябызга килеп ирешкән котлау хатын иясенә җиткерәбез. Югары Симит авылында яшәүче Мәбәрәкшина Җәмилә Шәйдулла кызына 9 июльдә 70 яшь тулды дип башлана безнең котлау хаты. Кадерле апабызны олы юбилее белән чын күңелдән тәбрик итәбез. 12 балалы гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә ул. 15 яшеннән фермада сыер сауа һәм пенсиягә чыкканча шунда лаеклы хезмәт куя. Язмыш сынаулары да аны читләп үтми, 30 яшендә 3 бала белән тол кала. Бер баласы армиядә хезмәт иткәндә һәлак була. Аллаһы Тәгалә сабырлык бирде үзенә. Шиксез шөкер, авырлыкларны, кайгыларны җиңде. Бүгенге көндә кызы, кияүе, малае, килене, оныкларының хөрмәтен тоеп яши. Һәм инде Җәмилә апабызның йорты без сеңелләре өчен дә төп йорт вазифасын үти. Гел дә шулай бергә-бергә гомергә диеп яшәргә язсын. Апай, сиңа бәйрәмеңдә изге теләкләр җиткерәбез. Сау-сәламәт булып, без якыннарыңны, балаларың, оныкларыңны сөендереп озак яшә. Син безнең олы киңәшчебез, таянычыбыз, иң кадерле туганыбыз. Бүгенге көнең бик бәхетле, алда да бәхетле тормышта, якыннарың игелегендә гомер итәргә Ходай насыйп итсен. Тормыш йөген шактый өстерәдең. Алдыннан да тарттың, арттан да. Гомер юлың полосалы булды, карадан да торды, актан да. Сүтелгәнне кабат өйә белдең, ялгый белдең үзек төтеген, язмыш сине шактый кимсетсә дә, яшәмәдең бер дә кимсенеп. Авырлыклар аша атлый-атлый, килеп җиттең гомер көзеңә. Әле һаман дөнья куып ятыш, туры карап язмыш күзенә. Ала алмасаң да данлы исем, җыя алмасаң да алтыннар, бүген синең менә бу мин диеп горурланыр өчен хакың бар. Гади генә бер авыл йортында үскән идек 7 кыз бала, кызлы йорт ул, бәхетле йорт диеп җырлыйлар бит мәгълүм җырда да. Туган йортыбыздан аерылып, очып киттек төрле якларга. Әти-әни биргән тәрбияне гаиләбез белән акларга. Һәрберебез тапты үз урынын, бу тормышта ярды үз юлын, кем үстерде газиз кыз баласын, кайберебез хәтта 3 улан. Гомер узды, яшьлек артта калды, улыгайдык инде, сизәбез. Әле ярый шулай күп булганбыз, сөенәбез, шуңа күрәбез. Юалтулары да булып тора, ансыз тормыш бармый күрәмсең. Язмышларга күнегәбез инде, без күрәсен, кеше күрмәсен. Кая барсак, табыныбыз мулдан, йөзләребез якты, күңел көр. Кеше кызыгырлык бай түгел без, һәм мискин дә түгел, мең шөкер. Һәрбер туган көнгә рәхмәт әйтеп, шөкер итеп яши беләбез, яшьтән хезмәт белән чыныкканбыз, бирешмибез, шуңа күрәбез. Бүген менә олы апабызга Ходай биреп куйды 70-не. Булганнарын Ходай күпсенмәсен, бүгенге көне матур, җитешле. 70 яшь ул әле зур чик түгел, каршыларга язсын йөзендә. Һәрбер туган көнгә рәхмәт әйтеп, нурлар балкып торсын йөзеңдә. Иң изге теләкләр белән сеңелләрең Хаҗар, Әнисә, Халисә, Диләрә, Дамира һәм аларның гаиләләре диелгән котлау хатында. Хөрмәтле Мәбәрәкшина Җәмилә Шәйдулла кызы, чын күңелдән сезне 70 яшьлек олуг юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Һәм инде хатта китерелгән барлык изге матур теләкләргә ихластан кушылабыз. Бәхетле булып, якыннарыгыз өчен иң кадерле кеше булып, алга таба да сезгә яшәргә язсын. Иң мөһиме, Аллаһы Тәгалә сезне саулык белән бүләкләсен. Бәхетле булыгыз һәм иң матур җырларыбыз да сезнең өчен яңгырар алдагы минутларда. Рәхим итеп карагыз һәм тыңлагыз. Хәлләрменең төрле хәлен алдан аңлаучыларым, сез минем туганнарым. Сызлауларым, яраларын тоеп назлаучыларым, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы
şeker ballarım Siz var benim tuğanlarım Kadirli siz canlarımday Ömrünüz uzun bulsun Gidil yığa sularım Bulsa tuğan şunday bulsun Benim tuğanlarımday Eşlerimin kengeşleri Sirlerimin sirdeşleri Siz benim tuğanlarım Şatlıklarımı görüşe Küngelimini üstürüşe Siz benim tuğanlarım Şeşeklerinin ağlarıday Tatlı şeker ballarıday Siz var benim tuğanlarım Kadirli siz canlarımday Ömrünüz uzun bulsun İdil yığa sularıday Bulsa tuğan şunday bulsun Benim tuğanlarımday Beyramlarda birge boly Körüşüp yürüşüp durur Aralar жылы dursun Tuğanlık birdemliginden Canlarının birgeliginden Durmuşlar matur bulsun Şeşeklerini ağlarıday Tatlı şeker ballarıday Siz var benim tuğanlarım Kadirli siz canlarımday Ömrünüz uzun bulsun İdil yığa sularıday Bulsa tuğan şunday bulsun Benim tuğanlarımday Bulsa tuğan şunday bulsun Benim tuğanlarımday Yuqarı Simit avlunda yaşaучы һәм үзенең 70 яшын билгеләүче Җәмилә апаны тагын бер мәртәбә туган көне юбилее белән тәбрик итәбез һәм инде алга таба да, алдагы көннәрдә дә, тормышта да якыннарыгызның изге теләкләре сезне озата йөрсен дип әйтәсе килә. Иң изге матур теләкләр безнең тарафтан да. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз, туган көнегез мөбарәк булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде җырлы бүләк тапшыруы шушының белән шулай ук ахырына якынлашты. Сездән киләсе тапшыруларыбызга да котлау хатлары көтеп калабыз. Якыннарыгызны туган көннәре белән тәбрикләгез һәм инде аларны бергәләп зәңгәр экраннар аша сөендерик. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин торыгыз һәм күңелле яллар сезгә.